Hayırlı günler. Biz Yolqın жаңа шығарылышына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Һәм безнең кунакларыбыз Сөләйманов Тимур Җәүдәт улы, Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең Татарстандагы алдынгылар хәрәкәте төбәк бүлеге җитәкчесе, Садыков Шамил Мөхәммәд улы, Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Фазуллин Илназ Фәиз улы, Ялкын журналының баш мөхәррире, Вәлиуллин Эмиль Ринат улы, Ялкын журналының махсус санын чыгаручы мөхәррире, һәм Рязанова Злата Ильинична, Ялкын журналының балалар коллегиясе һәм алдынгылар хәрәкәте активисты. Тимур Җәүдәтович, менә беренче сорау сезгә, әйтеп китсәгез иде, менә ни сәбәпле сез ничек кабул иттегез шушы тәкъдимне, Ялкын журналын бергә эшләргә һәм алга таба сезнең нинди планнарыгыз бар Ялкын журналы буенча хезмәттәшлек юнәлешендә? Мені шәхсән 85 Ялкынның 85 яшьлек юбилейына шақырғаш, анда катнашкач, 100 еллык юбилейында катнашмыйча берничек тә булмас иде. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Рәхмәт бүгенге пресс-конференцияга чакырган өчен һәм гомумән Ялкын бәйрәме ул балалар бәйрәме һәм миңа калса без бу бәйрәмдә алдынгылар хәрәкәте берничек тә катнашмыйча калырга мөмкин түгел иде. Аны беренче июнь көнне кайда булса да шунда барыбер килеп катнашыр идек. Мин шәхсән гаиләм белән катнашучы буларак, әгәр дә Ялкын алдынгылар хәрәкәтенә менә аерым мәйданчыкны биргән булса иде, шул мәйданчыкны җиң сызганып оештырыр идек. Гомумән зур шундый матур фестивальне бергәләшеп, концепциядән алып, аны чынлап оештыруда катнашу мөмкинлеге бу алдынгылар хәрәкәте өчен әлбәттә зур мөмкинлек тә, бу дәрәҗә дә. Чөнки алдынгылар хәрәкәтенә 1 яшь, 1 ел, Ялкынга 100 һәм бер теге слоган буларак та без шулай бераз уйлап алгач, Ялкын 100 101 лето с первыми. Бу бик символик минемчә килеп чыкты. Чыннан да менә 101нче җәй, юк, бу 100нче җәй. Бу бит мартның 24нче елны. Менә шул 100 еллыкны яңа алдынгылар хәрәкәте белән оештыру, бу минемчә бер күпме Ялкын журналына да, Ялкын командасына да, Ялкын энергиясенә дә өстәмә көч бирергә мөмкин. Без аны шул фикердә, шуны уйлап, шул нияттә башкардык. Әлбәттә, оештыручы бер булганда ул бик җиңел, 2 булганда ул әлбәттә бик күп үзенчәлекләр килеп чыгарга мөмкин. Аны бит һәр теге 2 кеше хәтта бер-берсе белән бер уртак эшне алып барганда уйлый, менә ничек менә аны бер кеше үзенчә уйлый, икенче кеше икенче форматта уйларга мөмкин. Ләкин нәтиҗәдә 2 кеше эшләгәндә ул теге синергетик эффект килеп чыгарга мөмкин. 1+1 уже 3 булырга мөмкин. Һәм монда да әлбәттә Ялкын командасына, алдынгылар командасы бергә кушылгач, аны бер зур уртак команда буларак аны оештыргач, әлбәттә без 5000 кеше катнашыр дип уйлагач, аның 35 кешенең килүе минемчә менә шул 35 мең катнашуы ул менә шул фикергә дәлил булып тора. Шуңа күрә бергә һәм алдынгылар хәрәкәте ул барлык балаларны берләштерә һәм барлык оешмаларны берләштерә һәм минемчә әлбәттә бу Ялкын бәйрәмендә катнашмыйча
Без булдырмас идек берничек тә. Шуңа күрә рәхмәт чакырган өчен, бергә оештырдык. Иң мөһиме балалар үзләре оештырды. Һәм ялкын белән таныш булмаган балалар күп булды. Алар әлбәттә катнашкач, хәзер ялкын исем белән таныш. Кемдер ялкын фест белән танышты ялкын аша. Ә кемдер менә ялкын фест аша ялкын белән таныша башлады. Һәм бу эш әлбәттә дәвамлы булсын. Шул нияттә без җәйгә кирдек тә һәм дәвам итәчәкбез Алла бирсә. Рәхмәт. Шамил Мөхәммәтович, менә Ялкын журналына билгеле бер күзәтү ясап кызык булыр иде. Менә ничек бәялисез хәзерге Ялкын журналын? Ул нинди үзгәрешләр кичерде һәм менә алда булачак нинди үзгәрешләр хакында? Менә бу яңа сан хакында дип әйтик. Яңа сан хәерле көн, дуслар. Бу яңа сан әлбәттә эксперимент. Эксперимент нәрсәдә без алдынгылар хәрәкәтенең фикерен беләсе килде. Ничек итеп бергәләп журналистларга мөмкин, һәм кайсы юнәлешкә басым ясарга, шушы бәйрәм чаралары кысасында яшь алдынгыларның катнашкан җегетләр, кызлар үзләренең карашын белдерделәр. Алар түгәрәк өстәлләр үткәрделәр, тәкъдим иттеләр, нинди юнәлештә игътибар бирергә, ничек үстерергә. Шуңа күрә безнең өчен бу бик мөһим эксперимент булды. Без әлбәттә аңлыйбыз, хәзерге ялкын инде ул журнал гына булып калмый, ул зур бер мультимедиа проект. Анда дөнья белән танышу, уйнау, яңа медиалар, интернет, социаль сетьләр белән бәйле проект. Әлбәттә, аның өстенлеге, аның басма форматтагы журналның калуы. Әлбәттә, бу зур өстенлек, чөнки мультимедиаль проектлар күп яшьләр өчен, ләкин журнал форматында булуы аның зур өстенлеге. Шуңа күрә ул басма вариант әлбәттә кирәк. Иң мөһиме күз алдына китерегез. Әле безнең тарихта, Татмин тарихында бер генә мәгълүмат чарасында туган көнен шундый форматта үткәргән, шундый масштабта үткәргән булмады. Рәис үзе килде, Рөстәм Нургалиевич, сәхнәгә чыгып, ул үзе әйтте, ялкын ул милләтнең байлыгы, ул безнең горурлыгыбыз дип. Бу сүзләр әлбәттә күп зур бәя, һәм бу алга таба да ялкынны үстерүнең бер ниндер бер бурычы булып тора безнең алда. Чөнки мондый бәядән соң, мондый форматтан соң алга таба инде ялкын белән алдынгыларның бергә эшләве инде зарури. Хәзер без менә шундый бурыч куябыз, редакция алдында дагы, Тимур Җәдәтович, сезнең белән актив эшләргә. Һәрбер номерда ниндер активлыклар кирәк, аралашу, аудиторияны киңәйтү, чөнки сезгә дәген алдынгыларга да минемчә кызыктыр ул журнал форматы булу, сезнең хезмәттәш булу, чөнки балачага ул телефонда ул вакытлы матбугат, аны саклап калып булмый, журналда чыгу, журналга ләгү, журналдан ниндер материаллар ясау, ул аларга горурлыктыр. Әлбәттә, менә бу авторлардан сорарбыз, алар инде менә һәрбер журналның тышлыгы ул тарих. Күз алдына китерегез, ул мәңгелек тарихка кала, тышлык. Ул журнал кала мәңгелеккә. Шуңа күрә ул балалар өчен, үскәч тә аеруча алар өчен кызыклыларын күрергә. Һәм әлбәттә, басма вариант белән тукталып калырга ярамый. Без анда менә бәйрәмдә күрдек. Блогингка игътибар бирергә кирәк, интерактивлыкка, яшьләр иҗатына мөмкинлек бирүгә. Һәм мин әйтәсем килә, аеруча зур рәхмәтне беренчедән Рөстәм Нургалиевичка. Ул аның бу сүзе булмаса булмыйдыр бу бәйрәм. Марат Готович хуплап чыкмаса, оештыра алмас идек. Тулысынча финансланды Телләр кашына комиссия тарафыннан бу проект. Күз алдына китерегез, һәрбер районнан бер автобус кирәк. Күпме кешене зур хезмәт. Бу әле мондый зур хезмәтне күргән булмады. Әйтәсем килә, рәхмәт Тимур Җәдәтович, аның командасына. Һәрбер районнан, һәр аерым бер автобус белән балаларын төяп алып килеп, аларны ашатып, аларны уеннарда катнаштырып, бу площадкаларны оештырып, подрядчикларны табып, эшләп чыгу зур вариант. Әлбәттә, беренчедән Тимур Җәдәтович үзе дә бик милли җанлы шәхес. Икенчедән, аның шул сәләт белән бәйле эшчәнлеге булмаса, моны оештырып булмас иде. Менә шул сәләт кысаларында җыелган багаж, эшләү алымнары әлбәттә шуның нигезендә оештырып булды да моны. Шуңа күрә иң беренче сүзне тәмамлап әйтәсе килә, рәхмәт сүзен. Без матур гына мөмкин булса Тимур Җәдәтович сезгә рәхмәт хат әзерләдек. Рәхмәт истәлеккә калдырасыбыз килә сезгә. Рәхмәт хаты Татмидән алган булмаган да Татмидән. Да, беренче тапкыр Татмидия тарафыннан сезгә рәхмәт хаты язылды. Сезнең зур хезмәтегез өчен, команда өчен бик зур рәхмәт сезгә.
Рахмат. Рахмат. Һәм Илназ Фәйзович сезгә беренчедән фикерләрегезне ишетәсе килгән иде узган шушы ялкын фест хакында. Нинди күңелгә уелып калган мизгелләр булды, нинди нәтиҗәләр ясадыгыз һәм билгеле инде яңа журнал хакында сезнең нинди идеяләр бар, бәлки ниндидер яңа рубрикалар барлыкка килерме сез? Ну, хәерле көн барыгызга да. Чынлап та алда әйткән Шамил Мөхәммәтов һәм Тимур Җәүдәт әйткән сүзләрне тагын бер җөпләп, хуплап әйтергә кирәк. Ялкын өчен 100 еллык юбилейны уздыру, ул инде безнең бүгенге көндә эшләгән коллектив өчен максат һәм бурыч булып торса, бөтен ялкын аудиториясе өчен, ул аудитория бик киң, бик зур. Монда элеккеге буыннар, эшләгәннәр, аны укыганнар санап китсәң, ялкын аудиториясе алагаен зур инде, бик шактый зур. Элеккеге заманнарда, совет заманнарында хәтта Россия күләмендә күп алдарганнар. Бүген көндә дә без эшләп киләбез. Әлбәттә, басма матбугат бүген көндә ул кадәр тираж җыймаса да, интернет аудиториябыз безнең миңа калса эшлибез һәм актив рәвештә аны үстерәбез. Һәм мөмкинлектән файдаланып, зур рәхмәт. Әлеге чара узды. Фестиваль миңа калса 100 еллык тарихлы журнал бәйрәме истә калырлык итеп узды. Аның өчен Тимур Җәүдәт сезгә рәхмәт. Әлбәттә, Рөстәм бу шулай белән җыелышып эшләмәсәк, аны без үзебезгә бу кадәр дәрәҗәдә оештырып чыга алмас идек. Ялкынның моңа кадәр инде барыбер кичкенәрәк кенә чаралары узды, һәм менә монысы инде иң масштаблысы булды аның. Шуңа күрә алга таба да безнең проектларыбыз булачак, яңалары да булачак, элеккеләрен тагын яңартып үстерәчәкбез. Журналга килсәк, алдынгылар хәрәкәте балалары белән иң беренче әйтеп китәрсем килә, ялкынның максаты да инде ул гомер-гомергә яшь иҗатчыларга мәйданчык булу. Мәсәлән, бу сан алдынгылар хәрәкәтенең иҗатчыларына мәйданчык булды. Монда әле моңа кадәр язу, журналистика белән кызыксынмаган балалар үзләрен сынадылар. Һәм тагын бер төп мөһим әйберне әйтеп китәсем килә, монда күбрәк рус телле фикер йөрткән, русча аралашкан балалар катнашты. Без аларны менә шулай татарча журнал чыгартуга җәлеп итеп, бу инде үзенә күрә аларга да татарча әзрәк кенә татар телләрен үстерергә, мөкаммилләштерергә дә бер мөмкинлек булды дип саныйм мин. Сан турында миңа калса, алга таба үзләре сөйләрләр. Ни рәвештә ул оештырылды, ни рәвештә аны башкарып чыктык, бер үзенчәлегебез дә булды әле бу санның безнең. Асы турында әйтеп китерләр. Һәм инде бүләкләү дигәннән шул безнең дә бүләк бар. Тимур Җәүдәт сезгә шуны да тапшырырга рөхсәт итсәгез. Юбилей кичәсе. Ул безнең махсус мерч 100 еллыкка багышланган ялкынның шоперы һәм эчендә аның ялкын худи. Мин ут дигән язу белән. Рәхмәт. Аллаһка шулай ялкынланып, ут булып яшәргәсен. Рәхмәт һәм Эмиль безне яңа сан белән таныштырып китәр инде. Да, здравствуйте, меня зовут Эмиль. Я бы хотел вам рассказать о том, как собиралась, в принципе, наша команда. 13 апреля в телеграм-канале «Движение первых в Казани» мы выложили пост о том, что набираем команду для того, чтобы написать несколько статей. Уже 18 числа мы связались со всеми и пригласили их на очную встречу, после чего мы набросали некоторые темы, которые уже в течение недели были выбраны нашими редакторами, и после чего в течение 2 недель мы работали над тем, чтобы собирали весь материал и придумывали иллюстрации. Как интересно завлечь ребят в чтение журнала. Например, такие темы были, как куда устроиться на подработку летом, какие места можно посетить с семьей, связанные с архитектурой в Татарстане. Вот. В принципе, первый раз я себя почувствовал здесь, будучи выпускающего редактора. Для меня это был колоссальный опыт. Большое спасибо Ялкыну за такую возможность. Что было сложнее всего? Сложнее всего было доносить до ребят мысль о том, что мы не должны делать все вычурно.
мы должны излагать мысли так, чтобы было понятно и другим читателям, подросткам, и объяснять все подростковым языком. Это в действительности было действительно сложно. Ты подписался на елку? Да, я подписался. Да, я подписался. И бабушка тоже сказала, что подписался обязательно. Журналисты слушались? Ну, да, в принципе, они воспринимают... Нет, в действительности они прислушивались к мнению, потому что знали, что у меня есть небольшой опыт в этом, и лучше здесь чуть-чуть прислушаться. Ну да, бывали иногда споры, возникали какие-то, но они были не столь важны. В принципе, все утихало, все было мирно, спокойно, в дружеской обстановке. Ну, тут важно отметить на самом деле, то, что огромный потенциал, огромный ресурс. Это молодежь в возрасте 14-17, подростковом. Но чтобы этот ресурс правильно применить во благо и ребят, и во благо дела, к которому они привлекаются, для этого нужно быть открытым и смелым с точки зрения команды. И вот здорово, то, что есть этот продукт, это дает такую надежду, потому что мы знаем, что последние годы, может, последние лет 10, да, как только вот активно гаджеты вошли в нашу повседневность, идет разговор. Тот, который был, когда кино появилось, будет ли телевидение, когда появилось там кино и так далее, вот будет ли печатное, когда есть уже активное электронное. Вот мне кажется, вот залог того, чтобы быть востребованным печатным изданием среди подростков, он заключается в том, чтобы быть открытым и готовым к тому, чтобы подростки сами делали свой продукт для себя интересным. Поэтому то, что получилось, это дает некий шанс, надежду на то, что будет больше таких ребят, как Эмиль, которые, попробовав, потом подпишутся на журнал. Поэтому, мне кажется, одним из индикаторов однозначно это рост подписки на журнал. Вот мне кажется, это вот как во главу угла, вот вам, как детской редакции, которая сформировалась, надо ставить этот вопрос. То есть каким он должен быть, чтобы хотели. Эмиль, үйренесіңбі сен татарша? Микрофон. Әзірәкне үйрене башладым. Мына сен жазылдың, аны бит оқып Юк, мин татарча беләм, әмма дә ләкин әгәр миңа нидер уйларны дөресчә әйтергә кирәк иде, мин рус теленә. Сен дөрес әйтмә аларны. Сен әйт. Шулай өйрәнәсең. Вата-вата сөйләш. Кеше көлсен, сен сөйләш барыбер. Anladım. Алдыңғылар болсын. Һәм Эмиль, қысқаша ғана өзің белән таныштырып кетейін, сен қайда оқисың? Сен қаян? Мин Казан шәһәреннән 170 күппрофильле лицейдан 11-нче сыйныфтан. Хәзерге вакытта мин бөтен БДИны бетердем һәм алдагы тормышта социолог булам. Рәхмәт, уңышлар. Злата, шулай ук үзең белән башта таныштырып китсәң иде, һәм менә Ялкын фестта син бит рәис белән якыннан аралаштың, шул хакта сөйләп китсәң иде. Хәерле көннәр, минем исемем Злата, мин 68-нче мәктәптән һәм мин Апуш Татар балалар театр студиясының шәкерте. Әйе, әлбәттә, Ялкын белән мин күптән түгел, әмма дә ләкин мин монда үземне бәхетле бала дип саныйм, чөнки миңа Ялкын да, алдынгылар да бик зур мөмкинлекләрне ачтылар. Рәхмәт сезгә. Әйе, Тимур Җавдәтович белән дә, республиканың рәисе белән дә, Руслан Нургалиевич белән без аралаштык Ялкын турында. Бик күп сораулар да килде, сөйләштек тә инде алар турында һәм инде әйе, шундый сөйләшергә булды. Әзрәк кенә Ялкынның тышы турында да әйтеп китим инде, минем анда Эмильнең дә, минем дә йөзем бар, без анда бар. Әйе, русча гына әйткәндә, хотелось изобразить многообразие подростков, что все мы разные и все мы уникальные. Үзең белән дә таныштың. Апуш Татар балалар театр студиясының шәкерте инде. Кая керергә җыендың? 10-нчы сыйныфта минем хыялым инде журналист булырга. Шулай гына. Яхшы. Менә президент белән шактый аралаштык инде, берәр нәрсәләр хакында сөйләштегез, нинди теләкләрең, нинди җиткердең яшь буыннан
рәисебезгә. Журналистика турында сөйләштек, ялкын турында бик күп сораулар да килде, аннан да без инде сорауларга җавап бирдек һәм инде шулай сөйләшү булды. Мин бик шатмын. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Әйе, Хәерле көн, Камилә Билал, Татар-Информ. Белүемчә, ялкынның 100-легенә башлаган чаралар дәвам итәчәк ел дәвамында. Якын арада булачак нинди чаралар була? Шулар турында әйтеп китерсез әле. Рәхмәт. Без ялкынның 100 еллыгын ел башыннан ук төрле дәрәҗәдә уздыра башладык. Беренче чиратта әйтеп китерәм мин республика күләмендәге бездән тыш дип әйтгәндә мәктәпләр, китапханәләр, районнар үзләре дә ялкынга багышланган чаралар уздыралар. Мәсәлән, ул күргәзмә булырга мөмкин, ниндидер очрашулар булырга мөмкин. Ялкында эшләгән шәхесләрне, ялкынны укыган шәхесләрне чакырып, җирлектәге ул язучылар, журналистлар булырга мөмкин. Шундый чаралар шактый узды. Күп мәктәпләр безгә видеоларын җибәрделәр әлеге чаралардан. Күп мәктәпләр фотоларын җибәрделәр. Һәм менә шундый дәрәҗәдәге чаралар дип әйтгәндә, алар әле дәвам итәчәкләр ел ахырына кадәр. Өметләнәм инде. Һич югы. Шулай ук без үзебез шәхсән уздырдык март айында Татар китабы йорты белән берлектә ялкын атналыгы. Аның турында да әйтеп китәсем килә. Чөнки ул атна дәвамында, атна эчендә көн сайын төрле темадагы, төрле дәрәҗәдәге чара уздырдык. Мәсәлән, элеккеге эшләгән аксакалларыбыз, ветераннарыбыз белән очрашу. Журналистика буенча мастер-класс. Яшьләрнең шигырь уку кичәсе һәм шулай ук бер кызыклы гына активлык булды. Анда бүгенге көн үсмерләре, шул апуш балалар театр студиясы катнашучылары элеккеге замандагы, ул 80-70 еллардагы хатлар, ялкынга килгән хатларны уку. Ул бәлки бик баналь чара булса да, ләкин аның эчтәлеге шундый мөһим иде. Мәсәлән, шул чактагы балалар нәрсә турында хыялланган, нәрсә турында язганнар. Бүгенге көндәге балалар аның турында уйлап та карарга мөмкин түгелләр. Мисал өчен, кайсыдыр бала анда мин киләчәктә тракторист булырга хыялланам, комбайнчы булырга хыялланам дигән хат язган. Бу чын хатлар, ялкында басылган хатлар. Кемдер анда, мәсәлән, ниндидер яхшы эш эшләгән турында, ялгышмасам, бер кыз бала ниндидер әбигә ярдәм иткән, шуның турында язып җибәргән үзенең эмоцияларын, хис кичерешләрен. Бүген көндә бит ул җитеп бетмәй, шундый сентиментальлек, эмоциялар дип әйтгәндә җитеп бетмәскә мөмкин. Шуның өчен дә без аны күрсәтергә теләдек. Шулай ук чараларга килсәк, җәй айларында без аланнарда сәләт аланнарының кайберләренә барырга инде планнар кордык, сөйләштек, килешендек. Шулай ук сәләтнең әле Кырымдагы аланында да булачак сменасында һәм көз көне шулай ук мәктәпләрдәге очрашу чаралары дәвам итәчәк. Рәхмәт. Әйе. Шәһриканың газетасы Гүзәл Камалова. Белүемчә, Ялкын фестта сез ялкынның киләчәге турында да сөйләштегез. Менә нинди фикергә килдегез? Бәлки балалардан ниндидер тәкъдимнәр бардыр ялкынны үзгәртү буенча? Да, например, в июньском выпуске мы решили сделать нововведение. Практически в каждом выпуске такие нововведения уже были до этого. В июньском выпуске мы решили сделать небольшие карточки, натальные карты, которые могут вам рассказать некое будущее, которые могут вам понять чуть-чуть побольше себя. А уже в июльском выпуске какие будут нововведения, вы узнаете, когда он выйдет в продажу. Да, обязательно подпишитесь. Хәтерлим мин Латин графикасы турында шундый бер тәкъдим бар иде. Бәлки аны Кирилл графикасын белмәгән балалар, чит илдә торучы ватандашларның балалары, менә аларга кызыклы булырга мөмкин ялкында булган мәкаләләр, ләкин укый алмыйча, әлбәттә, язылу юк алардан.
Әгәр дә латин графикасы транслит белән ителгән булса, ул тагын өстәмә аудитория бирергә мөмкин. Әйе, ул латин графикасына да ниндер контентны җиткерү, әлбәттә, ул актуаль дип саныйм, мин дә үзем дә шәхсән. Максаты аның шул дөнья күләм татарларны берләштерүгә барып тоташа инде. Татар телендә аралашырга, татарча ниндер контент алырга теләүчеләр, кириллицаны белмәгәннәргә латин графикасы белән бер дигән мөмкинлек була. Гомумән, масштабрак тагын да карасак инде, ул татарлар бөтен дөнья күләм сибелгән. Безгә инде күбрәк үсмерләр аудиториясе кызыклы. Шуның өчен дә инде без ниндер шулай ук тәкъдим буларак форум, аралашу мәйданчыгы турында да фикер йөрттек. Ул инде ни рәвешле килеп чыгарансын, әле үзебез дә күз ала алмыйбыз. Инде ул гадәти социаль челтәр форматы буламы? Ягъни аның формалары инде бар, ләкин аны менә бер юнәлештә генә куллануны, ничектер бер җыйнап, юнәлешне үзебезчә билгеләп, оештыру моментларын ачыклап бетерсәк, миңа калса ул шулай ук уңышлы һәм кирәкле мәйданчык булыр дип уйлыйм. Журнал форматын тагын да ничегрәк кызыклырак итү, ул инде безнең ай саен дәвам итә. Шуңа күрә ул стратегиялар киләчәк, безнең ай саен кабатлана андай фикер йөртүләр. Бу санны тагын да ничек кызыклырак темалар белән баетырга, тулыландырырга. Аның өчен әлбәттә менә алдыңгылар хәрәкәте бу чакта булса, аңа кадәр һәм аннан соң да башка актив балаларында без җәлеп итәбез. Һәм тагын бер кабатлап китим инде, күп кабатласам да, безнең гомумән ялкынның тулы 48 бит булса, шуның 30дан артык бите ул нәкъ балалар тарафыннан эшләнгән мәкаләләрдән генә тора. 70-80% дип әйтәбез инде без аны. Шуның өчен дә ул нәкъ менә үсмерләр аудиториясе өчен кызыклы, кирәкле контент белән тулыландырыла. Тагын бер инде төп юнәлеш, ул инде мультимедиа форматны дәвам итү. Ансы инде аның ничектер сөйләшергә дә кирәкме түгелме дигән сорау тудырмаска тиештер. Ул кирәк әлбәттә, интернет ресурслар, интернет мәйданчыклар булганда, аларны кулланырга һәм аларда үсәргә кирәк. Сүз дә юк. Кыскача шул. Бәлки берәр тәкъдимне рәис әйткәндер. Тәкъдимләр бик күп, алдынгылардан да тәкъдимләр бик күп һәм әйткәндә инде бу карточкалар турында әйтәсе килә. Если вот рассмотреть здесь, у нас в каждой сон, да, в каждой серии есть карточки, которые мы также представили Раису, на которых мы, так скажем, с ним рассмотрели как интерактив, на которых он выбирал свою историю, которую он будет проходить каждый день. Насколько я помню, он выбрал карточку с путями какими-то, да, с дорогами. Мы ему сказали, что вас ждут очень большие дороги, очень большие удачи в дорогах, будут вас преследовать. То есть даже из этих карточек можно сделать актуальные, уникальные игры. В моем детстве, я помню, тоже были журналы с такими карточками, это всегда очень актуально. И вот даже эти карточки, я думаю, их тоже как бы движение рассматривало. То есть это тоже нововведение Ялкана вместе с движением, и поэтому это очень актуально. Я считаю, что это очень классно. Это очень непростой вопрос. Как Да. сделать так, чтобы Ялкан стал частью повседневной жизни подростка. Его невозможно решить не через только там карточки, не путем добавления страниц, связанных с комиксами. Повлиять можно, продлить жизнь можно, но чтобы в рост пошел. Ул күп кырлы мәсьәлә. Аның минемчә тамырлары уку привычкасыннан килә. Вообще должна привыкнуть к тому, что отношение к доверию, к бренду Ялкан. Его надо формировать не в 14 лет и не в 12. В это время конкурировать придется с брендами, с блогерами мировыми, российскими и так далее. Очень сложно пробиться. Надо начинать с детского сада. Вот бар салаватиклар. Супер проект. Кем татар теле
турында уйлана, аны гаиләдә сакларга тели, әлбәттә. Бөтен гаиләләр, минемчә, үзең куллангач, бөтенесе дә шулай куллана дип уйлыйсың инде. Менә мин дә шулай күрәм. Менә Салаватиклар. Минемчә, Ялкын журналы Салаватиклардан башлап, менә шул яшьтән башлап, шул балаларны Ялкын белән таныштырырга кирәк. Анда бар Салават күпере, прекрасный журнал. Менә Салават күперен алып, аның белән уйныйбыз, аны укыйбыз. Мәктәп яшенә җиткәч, анда инде син күбрәк Ялкын белән таныша башлыйсың. Һәм Ялкында башка журналларда һәм хәтта онлайнда, социаль челтәрләрдә булмаган мәгълүмат булырга тиеш. Эксклюзив мәгълүмат булырга тиеш. Можешь в социальных сетях все что угодно посмотреть и увидеть. Но хочешь первым узнать список тех участников, которые поедут на смены движения первых или на смены Салят, ну, все узнают через неделю, а те, у кого есть журнал Ялкын, узнают на неделю раньше. То есть это должна быть какая-то вот такая вот история. И, конечно, офлайн сеть. Какая может быть добавленная ценность движения первых к Ялкыну? Это сетка команд, которые есть в каждой школе. Вот надо сделать так, чтобы им было интересно. Ребятам, вот Эмиль знает изнутри, чтобы было интересно зачем-то этот журнал получать. И не один номер на весь клуб. И потом как бы, ну все, ну как бы тут все понятно. А чтобы у каждого он оставался. Да, это, мне кажется, такой очень интересный может получиться кейс. Я бы вот этот кейс просто взял бы вместе прям, ну, в работу, на сезнең белән, син үзеңне журналист күрәсең икән. Әйдә катнаш. Журналистлар баралар, Аллага шөкер. Сәләтле журналистларга безнең илебез бай, Аллага шөкер. Но здесь Шамил Мухаммедович подскажет, что вот управленцев, вообще в целом управленцев не хватает. Речь идет не о том, что управленцы конкретно в сфере медиа, вообще в целом управленцев. Администраторов много, а вот управленцев недостаточно. Вот это такая серьезная управленческая задача о том, как сделать так, чтобы вот детский журнал. Я не исключаю, что, может быть, рост тиража татароязычной версии журнала Ялкын будет в том числе с появлением какой-то части русскоязычной в виде какой-то брошюры небольшой. То есть икесе бергә барганда. Но не для того, чтобы этот журнал взять, отложить, а вот тот ты используешь. Нет, как раз-таки соединение, синтез. Вот Япониядә бик кызык бер шундый формат бар. Алар кыска гына 2 битлек журнал чыгаралар икән. Метрода өләшәләр. Который ты можешь прочитать, пока едешь от одной станции манго до другой станции метро. Сериал. Получил, прочитал, выкинул. Но и ровно столько, сколько можно прочитать за это время. То есть искать нестандартные форматы, исходя из образа, повседневного образа жизни подростка. Поэтому это только подростки могут сделать. Вот булган фикерләр белән әгәр дә бүрешсәк. Ижади коллегия утырышына әйләнеп бетеп бара безнең. Бик уңаш. Алдыңгылар белән редколлегиядә форматында эшләргә кирәк, Алатова. Алдыңгыларны кертеп, алдыңгылар актив әгъзалары редколлегиягә кертеп, алар белән бергә эшләргә. Кызык фикерләр. Сорауларыгыз бармы? Сораулар юк. Яхшы, барыгызга да зур рәхмәт. Уңышлар сезгә.